14 октябрьдә 5 тапкыр Урманны саклыйк бөтен Россия акциясе уза. Бүген республикада миллионнан артык үсенте утыртылачак. Бу чыршы, миләш, имән, кайын һәм башка агачлар. Цель любой массовой высадки леса наша одна. Это привлечь еще раз таким образом внимание к нашим лесным богатствам, к их приумножению, сохранности, ну и воспитанию нашему поколению, будущему поколению, бережному хранению наших лесных богатств. Прямоугольный. Менә нейне ябык тамырлары белән шулай, менә аның формасы уйлап чыгардылар безнең Саба урманчылары. И шундан да инде шуны тыгып аласың да җиргә. Менә шул формалы отверстие чыга. Шунда матур иттереп менә шапылдатып утыртасың. Бик уңайлы. Әйе, бик уңайлы. И шунда сабала чыккан әйбер меч саба дип атала инде. Профессиональный, тоже күптәнге открытый корневой система белән утырта торган үсемтәләрне монда любой ниләр белән. Ну бусы уңайлы безгә закрытый корневой системаны утыртырга. Меч сабаны. Эш эшләнгәч, учакта пешкән карабыдай боткасыннан да тәмле әйбер юктыр ул. Булган ботка басуда бигрәк урманда тәмлерәк икән.